Hayırlı günler, hayırlı kişiler. İcadi kanalıma hoş geldiniz. Kadirli tınlauçılarım, bugün İstanbul Malayın okunu devam etem. Avulda başın tişilse, tegermeş mayı bar. Eski şehirden avulga koytır işin, başta şehirden kişirek, avuldan zorrak rayon üzeri çiftelige kadar bir avtobusta barış. Anları avulga yürü turganına köşüp oturış. Eski şehir Çifteli arası 60 şakırım tiresi. Çifteli'den Höyük avuluna kadar ondan arta. Yakın bulgaç, avul kişileri bazarga tegisin mınısın alırga, özleri yasağanını yetiştirgenini satarga yığış yürüler idi. Çifteli'den soň sezilirlik tegizlik barışlana. Taşlı basular arasında üzenlikte oturgan avul öze kelip jetkençe diyerlik göremmi. Tegizlik alameti bu. Adette, Mehmet poyez bolsunmu, avtobusmu yolda terezeden qarap qaytırga bekar ata. Qayta turgaç, temem alsirep, arıp yuqıga ketken çaqlары köp. Şulay jeyge issik günlerde qatı orundıqlı avtobusta dıngır kelip baru bala kişinin tugul, ülkenlerinin de halin ala. Әниләренең авылда яши торган bir туган Мәкбүлә апасына арып талып кайтып керәләр. Ярты сәгатьтә узмый, бала-чага арыганын онытып, урамга чыгып чаба. Кешеләр каягына күченеп җирләшмәсеннәр, җирлек табигатенә, матди, иҗтимагый мөмкинлекләренә карап җайлашырга мәҗбүр. Шулай да авыл кырган татар картлары үзләре белгәнчә яшәргә тырышканнар. Әйтик, түрек авылларында урамнар тар һәм чуалып беткән кебек тойылса, татар авылында урамнар туры, рәт-рәт тезелгән. Туган җирләрендә өйләрне агач бүрәнәләрдән иселәр, монда шакмаклы итеп ясалган балчык кирпечләр белән салганнар. Тора-бара мунча, абзарлар корылган. Хәзердә каралты Кураны нык тотарга тырышу сизелә. Ишегалды тавык чебеш, каз белән тулы, ат, сыер, сарык, бер көтү. Рәхәтләнеп уйна гына. Ишегалды, бакча келәтләр барысы синеке. Теләсәң урамга чыгып йөгер, теләсәң авылны уратып алган тарлауларга, ягъни кишәрлекләргә кадәр барып җит. Бөтен дөнья синеке. Әмма сакланбаш, качышлы уйнаганда алаюк еракка китәргә ярамый. Ишек алдында качар урын җитәрлек. Субе! Берсе бүтән авыл ишетерлек итеп кычкырып җибәрде. Барысы качкан урыннарыннан дәррәү йөгереп чыктылар. Әбәне үртәргә дә керештеләр. Әбә йоклаган, күрми калды, безне таба алмады. Тагын әбә буласың. Авылныклар һәм шәһәрдән кайткан татар балалары бергә җыелса, шулай татарча, төрекчә катыштырып, Хöyük телендә аралашу китә. Авыл телендә аралашу китә. Башкалар качканны көткән, санап торган әбә була инде. Берәрсе әбә читкә киткәндә, йылгыр гына аның урынына килеп басса һәм "Сөбә" дип кычкырса, уен тәмамлана. Бу ике сүз дә телләренә төркчәдән кергән. Әмма татарча әби, чәбә, чүбә, чәбәк, әбәк, чәбәк дигәнгә бик якын. Бәлки бу сүзләрнең килеп чыгышлары бер төрледер. Төрек авылларында әбә сүзе тагын бер очракта кулланыла. Бала табарга ярдәм итүче хатыннарга әбә диләр. Татарның кендек әбисе була инде ул. Әбә әби, әбәкле уйны. Әлбәттә, бала-чага өчен сүз төшенчәсеннән бигрәк уен мөһим. Өлкәннәр дә уйлап тормый әле. Төрекчә тарла диләр, югыйсә татарча тарлау була. Тиз-тиз генә әбә санап бетергәнче кая качарга? Мәхмәт урын тапмый ишегалдын урап чыкты диярлек. Аха, келәт бар. Шәп, келәтнең берсенә кирип шылганда, әбә санап бетерде. Мәхмәт исә өйлеп торган будай ишенә шумды. Әбә йөгереп килеп келәт ишеген ачты, тиз-тиз генә күз йөртеп чыкты. Берәү дә юк. Гаҗәп, монда кирде кебек берсе. Икенчесенә киттеме әллә? Аха, әбә Мәхмәтнең кая качканын күреп торган. Чыккач әйтер әле, алай карап тормасын. Хәзер тизрәк бул. Сөбә ясарга кирәк. Сөбә дип кычкырырга кирәк. Мәхмәт әбә икенче келәткә киткәнне ярты минут көтеп тормыйча, будай бөртекләре арасыннан атылып чыкты һәм күзләреннән утлар атылды.
Başım. Ortuğa düze almay başын tutup buday üstüne çögeledi. Anın aşırgalanıp kışkırığına başka balalar yugurip kildi. Başın tutkan Mehmetni ишik aldına alıp çıktılar. Buday üstündeki tübede kodak bulgan eken, başı bilen şuna berilgen. Dişilgen mi, yırtılgan mı, kim bilsin, konağa. Nişlerge bilmegen Mehmet, Kerim abisi yanına çaptı. Tuğan abisi yerdem etmey kalmaz. Çından da korkup durmadı. Baştan Mehmet'nin başın kıyıdan tartkan su bilen yudu, anlar ağırtkan çirine kanın toqtatır için eybetlep ot tegermeşi mayın sürttü. Hem beylep koydu. Oyun yine devam etti. Ebe sanarga kirişti. Baş kaygısı unutuldu. Tizrek koşarga kerek. 1, 2, 3. Qabat koşuşı bittiler. Tabıldılar, qabat koştular. En kızgan çağında oyun yine ezildi. Çünkü ebe Kadri'ni ezlep tavalmadı. Kadri isimli malay elle koyu yukka çıktı. Başta tabılganlar ebeni күзетip oturdular. Özlerinçe urtegende kılandılar. Yenesi ebe bulabilmey qabat ebe bulacak mine. Ene tabalmay. Lekin vaqt uzatırdı. Kadri kilip çıkmadı. Endi aptırağandan barısı birge izlerge kirişti. En kichkina qizchiq idenda oyoq ishlarin qoz bepkesi kibek ikisini iki tarafga qaratib o'tirga yaratganga ko'ra bepkega aylangan Sabila Qadrining tabılmag'una bikrek izgilendi. Bar tovushuna qishqirdi. Qadri aboy, o'zing chiq. Ağar butenler qo'shildi. Qadri chiq, o'yin bitdi. Eshik oldin uratib tizilgan ni abzar, ni saroy chetda qolmadi. Qora mushaning tepenek mishina qadar kirib qaradilar. Uramya qada chiqib izlediler. Qadri bir qayda yo'q edi. Shul vaqt uydan opalari chiqdi. Shiltali tovush bilan so'radi. Balalar kim tubega mindi? Tovush kile. Kerimga narsa bo'ldi. Anisa so'zing eshituga qardashi uchun qo'rqqan yuzine chiqdi. Tubada og'ullar bor. Shularni oshab qarab bo'lmasin. Yugurib uydan lampa olib chiqdi. Ham bosqichdan tez uy tugasine minib ketdi. Ko'pda o'tmadi, aning ustidan qishqirgani eshitildi. Tapdim, bola oshab o'tira. Boshda rahatlanib kuldilar. Anlara malayni ellinchi qat ebe etdilar. Bütünisi ana izlaganda ul qo'shib bola oshab o'tirgan libasa. Mana hozir rahatlanib boshqalarni o'zi izlasin. O'yin yanadan bo'lindi. Velosiped bilan Hanif bova keldi. Unuqlari qo'lin o'pganda o'zine qo'noqqa chaqirdi. Gilmunda qaytasiz. Niye bizge kelmisiz? Men sizning bobog'iz, keligiz. Otlar ko'rsatirman, jimishlar oshatırman. Og'ash o'yinchiq arbalar yasab berirman. Uzoq turmadi. Eshik oldinda yurgan ulu qizina unuqlarini olib kelirga qo'shib ketib bordi. Bolalarına toyog'ini shoqdi yashatgan, usal degan doni chiqqan bobayning bulay suylanib turuvi qish kuni quyosh qizdirgan kibik kutilmagan cherak edi. Balası boldan tatlı deb yuqqag'ini aytmaylardir. Unuqlarini qarata qartning ko'ngli nishkirgandir. Belki balalarına iza chektirganga o'kina turgandir. Ehtimal, yosh borgan sayin xuluqsiz xilqin beyda tutarga o'rgangandir. Shulay etib, ikinchi kunni opalari, eri, tag'in abziylari, tutileri tiyishli tuğanları basuga ishga borishli bir kutu bola chag'ani Hanif boboyga qoldirib ketdi. 8-12 yoshlik balalar ot arbasından sekirip düştüler de babaylarının eshik oldina atıldılar. Bütün uylari va'da etilgan og'ash o'yinchiqlar bilan o'ynaw edi. Qiris babay quchoq jayib qarshi oldi. Shunday shotlandi. Kelib begayvat etdigiz, ot abzarin chistartasi, tezek chig'arasi bor edi. Babay, o'yinchiq arbalar qo'yasin. Bizga otlarni ko'rsatirsinmi? Ko'rsatirman, keluvgiz nig'aybat bo'ldi. Balalar bir-birsine qarashib oldi. Hanif babay ne so'raganini eshitmagan kibik suylendi. Abtirab turga erik bermedi. Abzarga tabay yertdi bularni. Aydagiz mening ortdan, tez. Eshik oldi turine jetuga kilet divarına suyab qo'yilgan kuraklarni tuttirdi. Kerim unig'ina tezak shigarasi arbani olib kelirga qo'shdi. O'zi to'xtovsiz suylendi. Magiz, mina tag'in kurak, mina munda, keligiz, olig'iz. O'zlaridan 2 tapqir uzunroq sapli kurak tutgan unuqlari qarshi tushmadi. Bari tik eng kishilari Bebka boboyga o'z so'zini aytirga jur'at etdi. Boboy, otlar bizni tishlar? Tishlamas.
тешләмәсә тибәр, тибмәс тә, атлар бик акыллы. Кыскасы, бабай белән бәхәсләшү файдасыз иде. Ярый, без ат күрергә килдек, дип куйды Мәхмәт. Аңа калганнар иярде. Көрәк арба өстерәп абзарга юл тоттылар. Уеннан кары калганнары җитмәгән, үгәй әбиләре өйдә ниләрдер пешереп мәш килде. Аш бүлмәсеннән чыккан тәмле-тәмле исләр бакча тарафына таралып, күңелне котыртты. Абзарга кадәр килеп җитте. Ат абзарын чистартып бетерәм димә. Ул арада бабайлары әллә ничә тапкыр әйбәтләп эшләргә өйрәтеп китте. Мәхмәт инде ризалашканына үкенә башлады. Ичмасам басудагылар тизрәк кайтышлый алып китсеннәр иде. Басу юлында атлар күренсә, һәр кайсы урамга чыгып сызарга әзер. Уш иткәндә басу юлы гел буш торды. Арбалы түгел, сыңар ат та, хәтта сыңар җәяүле дә узмады. Эштән кичкә табагына кайтыш шул. Тырыша торгач абзар чистарды, балалар үзләре тәмам арып беттеләр. Шул вакыт Хәниф бабай үгәй әби пешергән пәрәмәчләр белән чәй эчәргә кергә кушты. Пәрәмәчләрне суктылар гына, тамаклары үтереп ачкан иде. Ашап утырганда бабай аларның алларына кулдан ясалган, әтеп йөртә торган уенчык арбалар чыгарып куйды. Сез эшләгәндә мин дә тик утырмадым. Менә булар сезгә диде. Куаныштан оныкларның башлары күккә тия язды. Алҗаганнары шунда ук җилгә очты. Бая күпме көтеп тә кайтмаган басуда эшләүчеләр ниһаять капка ачып керде. Балалар исә аларны әллә күрде, әллә юк. Хәниф бабай басудан кайтучыларга мунча яккан икән. Өлкәннәр бер-бер артлы яңа гына төтен юлы капланган эссе кара мунчага кирип чыкты. Уенчыкларның тәгәрмәчләре бүрәнәдән, тар итеп киселгән агач түгәрәкләрдән ясалган. Шуларны кыска күчәр тоташтыра. Күчәргә исә кул белән тартып этеп йөртергә уңайлы озын таяк кадакланган. Ишек алдында шул ике тәгәрмәч һәм ике таяктан торган агач уенчыкны машина йөрткән кебек итеп уйнау шул кадәр кызык иде. Балалар мунчага куа башлагач көчкә аерылдылар. Авыл мунчасы дигәннәре мәмләкәттән, Русиядан килгән бабайларча салынган юыну урыны. Мич өстенә зур-зур казаннар куелган, аларында су кайный. Салкын су салынганнары ләүкә өстендә тора. Ишек төбенә тагын зур савыт белән су куелган, өсте капланган. Анысы чыгып киткәндә коенырга, әптәс алып, гөсөлләнеп чыгарырга кирәк. Гадәттә ләүкәдә юыныш. Имән себербәркесе белән чабынсаң, бөтен ару талуларың бетеп киткәндәй итә. Аяк-кул, бил сызлаганга да яхшы шифа ул. Йомшак яфраклары чабынганда бөтен тәнне яза. Себеркене бераз ыслатып, кызган ташлар өстенә куясың, тәмле хуш исе дөньяны оныттыра. Имән рәхмәт яугыры. Монда да үсә. Авыл ирләре аны таулардан җыеп, себерке ясап алып кайта. Мунчага әзерләнгәндә түткәйләре кат-кат өйрәтте. Башта табакларга су салып башыгызны юыгыз, балакайлар. Ләүкәдә салкын су, мич өстендә кайнары, ипләп алыгыз, пешмәгез. Баш югач, ләүкәдә бераз кер чыгарып торырга кирәк. Кулыгыз белән ышкып чыгарыгыз. Тирләгәч үзе дә чыга ул. Аннары гына сабынланып юыныгыз. Аннары тагын чиста су белән юынып, чәчләрегезне тарап чыгыгыз. Әйбәтләп юыныгыз, ашык-пушып йөгереп чыкмагыз. Кирип киткәнче кат-кат тукыдылар югыйсә. Ләкин шәһәр малае Мәхмәт өчен мунчада юыну тәртибе бармы да юкмы иде. Су җитәрлек, кулларында сабын, тагын ни кирәк. Тик менә ышкынырга, анысы да бар икән. Мичкә терәтеп куелган кисәү агачы янында идәннән табып алдылар. Кара мунча эчендә яктылык шул кадәр генә. Кысык лампа яктысында сабынлы чүпрәк белән ышкынган малайларның шәүләләре хәтта шәйләнми диярлек. Бер вакыт ишек шакыдылар. Берсе кычкырды: "Балакайлар, киемнәрне чыгарып бирегез әле. Тышта салып калдырдык. Сезнекеләрне әйтмим, үземнекеләрне онытып калдырганмын, мич тирәсендә идәндә." Монда балалар алар белән ышкынып утыра. "Без алар белән ышкындык бит. Нишләдегез? Юып куйдык." Мәхмәт тиз-тиз генә юеш киемнәрне кул көче җиткәнчә сыкты һәм ишек ачып тышка ыргытты. Бер көн исә Хәниф бабай Мәхмәтне ат арбасына утыртып, үзе белән кырга алып китте. Авылдан чыгып барганда, каберстанга якынрак кына торган ялгыз өйгә күзе төште. Нигә ул өйне читкә салганнары турында сорады. "Анда кимсе яшәми", диде бабасы. Ул авыл тегермәне өе. Җир астыннан аккан суга эшли.
Ауыл мәктәбенә бара торган урамдағы құйыны күргәнең бармы? Без анда аяк юдык. Аның тирәсендә йөрмәгез. Үгез төшкәнне көчкә тартып чыгардылар. Агып китсә, Сакария башыннан табылыр иде микән, белмим. Сакария дигәне озын елга. Эй, бабай, кыйыдан нишләп агып китсеннәр инде, диңгез түгел ул. Белеп тор, авылда казысаң 2 метр тирәнлектән су чыккан урыннар бар. Бу тирәләрдә җир астыннан безгә күренмичә генә сулар ага. Шул сулар Шифтәли юлында өскә бәреп чыга. Сакария елгасы шуннан башлана. Мәхмәт курыкканын сиздермәскә тырышты. Җир ишелсә, үгез кебек суга төшәрләрме икән? Тартып алырлармы? Агып китәрләрме? Малай бераз төшенеп торды. Будай бәрәңге басуларына җиткәнче шуларны уйлап барды. Аннары басуларның зурлыгын күреп гаҗәпкә калды. Бу кадәр басуга су каян җиткерәләр икән? Авылдан ташыйлармы икән? Әллә буларның да астына су җыелганмы? Су сипмәсәң, үлән үсми дип аңлатканнар иде мәктәптә. Әнисе Истанбулда гөлләргә гел су сибеп кенә тора. Хәниф бабай, буларга су каян җиткерәсең? Без, улым, су сипмибез. Сусыз үсмәс, бабай. Улым, аны Ходай белә. Без белә алмыйбыз. Ходай яңгырлар яудыра, су бирә. Ходай сүзен ишеткән бала телсез калды. Кара, бабай әйткән Ходай нинди көчле икән. Бу кадәр басуга су сибеп бетерергә ай-хай күп көч кирәктер. Ходай безгә әйтә, тырышсагыз, эшләсәгез, ризык булыр ди. Шуңа күрә без тырышып торабыз. Басуны эшкәртәбез, орлык чәчәбез, чүп үләннәрен утыйбыз, Ходайның яңгыр яудырганын көтәбез. Инде яумый торса, үзебез сорыйбыз. Бик каты корыта башласа, кырга яңгыр дугасына чыгабыз. Ходай безнең дугаларыбызны ишетә, улым. Менә быел бик аз яуды әле. Җир кипте. Озакламы яңгыр дугасы укырга чыгалар, мөгаен. Син дә чыгарсыңмы? Әйе. Эсселектән җирләр яргалана башлагач, бабасы әйткәнчә, авыл картлары яңгыр сорап дуга кылырга карар иттеләр. Башта яхшылап әзерләнделәр. Өй буенча әйбер җыелды, һәр гаилә булдыра алган кадәр өлеш кертте. Берәүләр ярма бирде, берәүләр акчалата. Авылда кеше калмады. Карт-корысы, бала-чагасы бөтенесе кырга юнәлде. Төркем белән авыл мулласы тагын читтән килгән хәзрәт идарә итте. Басу җиренә якынлашкач, кыблага карап тезелделәр. Алга 70ләп ир-ат, алар янына эреле-ваклы 20ләп малай, артта шул тирә карчыклар, хатыннар, кыз-кыркын җыелды. Мулла халыкны сәламләде. Үгет дәгъвәтләрен җиткерде. Гынахларны кичерүне сорарга, тәүбә итәргә дәде. Бер-беренә ачу тотканнарга, үзара ызгышып, талашып киткәннәргә бәхилләшергә насихат итте. Яңгыр сорап, җирләребезгә бәрәкәт сорап, намаз укырга, дуга кылырга җыелдык. Аллаһым, укыган намазларыбызны, дугаларыбызны кабуллардан кылсын дип, вагазын тамамлады. Аннары намазлар укылгач, халык зур казаннарда әзерләнгән пылау һәм башка сый-ниғмәтләрдән авыз итеп өйләренә таралышты. Ходай ишетте. Кичен таулар артыннан килгән яңгыр ташлы басуларга бәрәкәт иңдереп иште генә. Әсәрнең дәвамы киләсе видеоларда. Укыды автор Айзрәк Гәрәева Акчура.